Әтием белән әнием әле намаз укымыйлар. Мин алар белән нинди мөнәсәбәттә булырга тиеш? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Барлык мактау, шөкрләребез Аллаһы Тәгаләгә булса иде, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссаламга күңел турыбыздан чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез ирешсә иде. Дөньяда безнең өчен иң кадерле, иң якын булган кешеләр ул әти-әниләр. Менә уйлап карасак, тормышта безнең өчен ихластан шатланган да, ихластан кайгырган да ул әти-әни. Шуның өчен ата-анабыз каршында булган хакыбыз ул иң олы. Хәтта Коръәндә дә әйтелгән бит, иң элек Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылырга һәм инде әти-әниләребезгә итәгатьле, тәртипле булу хакында әйтелә. Хәтта әти-әниләребез олы яшькә җитсәләр, аларга арып, "Оф инде" дип тә әйтергә ярамый. Бу зур әйбер. Һәм инде менә кызганча каршы кайсы вакытта ишетергә туры килә, кайбер кешеләр, яшьләр бигрәк тә үзләре дуслары сәбәпле һәм башка сәбәпләр аркасында намазга басалар, мәчеткә йөри башлыйлар, ураза тота башлыйлар. Ләкин әле әти-әниләре бу вакытта намаз укымыйлар, бераз диннән яраграк, чөнки элегрәк тәрбиягә карап, бу вакытта бит инде дин дәүләттән бөтенләй аерылган иде һәм дәүләттә атеизм программасы барган вакытта тәрбияләнгән бүгенге көндәге ата-аналар күбесе һәм шуның өчен алар диннән бераз яраграк булып тора. Инде балалары исламга килеп, әти-әниләребез диндә түгел, намаз укымыйлар, ураза тотмыйлар, алар хәтта мусульман да түгел дип, аларга авырлык китерә башладылар. Кайбер вакытта аларны тыңламыйлар, аларга дорфа булалар, аларны ник син намаз укымыйсың, намаз укымасаң кафир буласың дип, сине ярдәм дә итмим, булышмыйм да дип әйткән шундый балалар бар. Ләкин бу мөхтәрәм җәмәгать динебезгә туры килми. Динебездә инде әти-әнибез мусульман булса да, хәтта әле диннән бераз яраграк булса да, без аларга күркәм әхлакта булырга тиешбез. Бу инде пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның заманыннан ук билгеле, ул вакытта да яшьләр исламга килгән, аларның әле әти-әниләре исламга килмәгәннәр дә булган, ләкин шуңа карамастан да алар үзләренең әти-әниләренә яхшы мөнәсәбәттә булып калганнар. Аларга ярдәм иткәннәр, аларга булышканнар. Менә шундый күркәм хылык белән, күркәм әхлак белән алар сәбәпче булган әти-әниләренең дә дингә, исламга кайтуларына, килүләренә. Менә шуңа күрә без инде әти-әниләребезнең исән вакытларында ук яхшы дугасын, яхшы теләкләрен, хәйр-фатихаларын алып кала алсак иде, хәтта алар диндә булмаса да, аларны шатландырып, аларны куандырып, аларга хезмәт итсәк иде, һәм бу яхшы әхлагыбыз аркасында алар, Алла теләсә, иншалла исламга килеп, алар да намазлы булып, алар да уразалы булып, хаҗлы булу бәхетенә иншалла ирешерләр. Әгәр дә инде кыен икән, бу вакытта без әлбәттә иң беренче Аллаһы Тәгаләдән ярдәм сорарга, үзебезгә, әти-әниләребезгә дугада шулай булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә аларны иманнан аермаса иде дип, инде дөньядан киткән булсалар, Аллаһ Тәгалә әти-әниләребезнең рухларын шат кылса иде дип дуга кылып торсак иде.